Кокошник. Сәлем, дускайым. Син кокошникның нәрсә икәнен беләсеңме? Бу рус хатын-кызларының борынгы баш киеме. Хәзер без синең белән кокошник рәсемен ясап карарбыз. Рәсем килеп чыксын өчен ак кәгазь бите, кара карандаш әзерләдә, минем арттан кабатла. Әйдә, иң баштан безнең кокошникны киячәк гүзәлкәебезне ясыйк. Кокошник рус халык костюмының иң ачык һәм истә кала торган элементларының берсе. Элек аны бары тик кияүдәге хатын-кызлар гына кигән. Борынгы заманнарда хатын-кызлар чәчләрне каплар өчен кокошник киеп, шул рәвешле гаиләләрен һәм үзләрен начар көчләрдән саклыйбыз дип ышанганнар. Хәзер кокошнигыбызның үзен дә ясап карыйк. Кызның бит турысыннан башлада, баш тирәсендә 5 дулкын яса. Сызыкның икенче ягында битенә тоташтыр. Кокошниклар төрле зурлыкларда һәм формаларда булган. Ярым түгәрәк, кояш формасында, әйләндереп куелган ай, хәтта мөгез формасындагы кокошниклар. Карале, безнең кокошникның формасы нинди матур булып чыкты. Ниһаять, аны бизәр вакытта җитте. Әйдә, анда орнамент, ягъни милли бизәкләр ясыйк. Кокошникны бай кызлары алтын яки көмеш җепләр, инҗе мәрҗәннәр белән дә чигеп бизәгәннәр. Милли орнамент итеп чәчәкләр, башаклар, кошлар чиккәннәр. Бу милли бизәкләр явыз көчләрдән, күз тиюдән саклап торганына ышанган кызлар. Хәзер сәйләннән шелтәр ясыйк. Ул кызның маңгаена ук төшеп торсын. Синеңчә кокошник нәрсәгә охшаган? Тавык кикригенә. Чыннан да, кокош борынгы славян телендә тавык дигән сүз икән. Хәзергә алсу төстәге карандашыңны ал да, кокошникны буяу эшенә керешик. Менә шулай. Кокошникны байлар да, ярлыраклар да киеп йөргән. Аны бик зур байлык итеп саклаганнар һәм буыннан буынга күчереп тапшырганнар. Кокошник ясаучы осталар да булган. Кул эше буенча искиткеч оста булган алар. Синең дә бик шәп чыга. Беренче кокошникларның төгәл генә кайчан һәм кайда барлыкка килгәне билгеле түгел. Шуларга охшаган баш киеме башка халыкларда да бар. Мәсәлән, бездә, татарларда калфак бар. Аны бик матур итеп кыйммәтле ташлар һәм төсле җепләр белән бизәгәннәр. Хәзергә сары төстәге карандаш белән тимәләрен дә буяп куйыйк әле. Бәлки синең дә берәр бәйрәмдә кокошник кигән хатын-кыз күргәнең бардыр. Аны элек тә бәйрәм көннәрендә генә, елына 1-2 мәртәбә кигәннәр. Шундый бәйрәмнәрнең берсе, әлбәттә, туй булган. Кияүгә чыкканда кигән кокошникны бик саклап тотканнар. Кызлар аны сандыкка салып торган. Хәзер кызыл һәм яшел карандашларга чират җитте. Без ясаган орнаментны шул төсләр белән буйыйк әле. Безнең көннәрдә хатын-кызлар инде кокошник кими. Әмма бүгенгә хәтле ул рус мәдәниятының бик зур әһәмиятле һәм матур өлеше булып кала бирә. Шулай да кокошникны кайбер зур милли бәйрәмнәрдә, театрларда һәм кайчакта модалы күрсәтүләрдә очратып була. Кара, кокошнигыбыз нинди искитмәле матур килеп чыкты. Син бик сәләтле рәссам икәнсең. Хәзергә мин синең белән хушлашып торам. Киләсе очрашуларга кадәр.